Моңарчы югалганнарда. Минемчә, мин тәртиптә. Мин булышам дидем бит. Рәхмәт, Чарли. Рәхим ит. Мине тыңлагыз. Сәйет, Без ялгыз түгел. Итанны күрдегезме? Ул яр буена утын артыннан китте. Чарли кайда? Ул Клэр артыннан китте. Монда аяк изләре бүтән җирдә. Ким дигәндә 3 кешенеке. Минемчә аларны урлаганнар. Клэр. Аларга Клэр гына кирәк. Walt. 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 Клэр букчаларын күрмәдеңме? Ә син улымны күрдеңме? Әйберләрен күрмәдеңме? Клэр, аның әйберләрен. Алар белән ни булганын беркем дә белми. Белмим. Мин Walt-ны эзлим. Ярар, гафу ит. Юк, мин аны күрмәдем. Эй, Джек, син анда булганда улымны күрмәдеңме? Юк, ул мәгарәләрдә иде. Ул этне йөртеп килергә киткән. Мин аңа ерак китмәскә куштым. Син 10 яшеңдә атаңны тыңладыңмы? Әйе, тыңладым. Артыграк та әле. Әй, егетләр, безнең яңа ярыш әзерләнә. Дезодорантка уйныйбыз. Көч сынашырга әзерме? Миңа улымны табарга кирәк. Walt-ны күрсәгез, мин кире кайтканчы монда калсын дип әйтерсез әле. Ярар. Walt, ул моны сөйми дип уйлыйм. Нәрсәне? Walt, әти булуны. Юк инде. Чөнки бу авыр йөк. Walt. Walt. Юк, ул моны сөйми. Walt. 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 Менә бу. Минем балам өчен бишек. әйе. Матур. Без яшишәк урамда ул бик яхшы күренәчәк. Бу бит 3 айлык аренда бәясе. Нәрсә? Үшүк түгел. Син бу балага иң яхшысын теләмисеңмени? Синең борчылуыңны аңлыйм, ләкин без моны ала алмыйбыз. Безнең балабыз бу бишекте. Җитте. Ул бәхетле булачак. Мин Энди белән сөйләштем. Ул миңа эш таба алам диде. Төзелеш? Сәнгать нәрсә? Юк, мин аны ташламыйм. Син институтны тәмамлаганчы тәнәфес ясыйм. Аннары син берәр нинди бай оешмада яклаучы булырсың. Син барысын да уйлап куйгансың шикелле. Аннары мин рәсемгә кире кайтырмын. Ул вакытта син мине һәм Walt-ны шундый байлыкта асрый алачаксың, һәм без моңа тиз ияләнәчәкбез. Walt белән? Беләсеңме, мин шулай телим. Әтиемнең исемен кушарга. Уолтер алайса. Уолтер Ллойд. Ллойд? Аңладым. Шуңа син миңа кияүгә чыгарга теләмисең. Никах күңелсезлек түгел, син фамилияңны калдырырга телисең. Эй, мин Уолт исеме белән килешүемне телисеңме, юкмы? Шайтан, мин булдыксыз. Синең сәләтең бар. Аңа басым ясамагыз. Бу ботакны күрәсеңме, Walt? Туры итеп төбәл. Менә монда. Игътибар белән. Яхшымы? Күз алдыңа китер. Моны эшли аласың бит. Уйдырма сүрәт. Менә, әйдә тагын. Хәзер аны күр. Ыргытканчы аны күр. Учыш күренеше. Аны күр. Күр. Шәп. Әйе, Сәләтең барлыгын белә идем. сәйер. Мин күз алдыма китердем. Бу шын кебек иде. Бу шулай иде дә. Эй! Сез монда нишлисез? Миңа бир. Ләкин мин Винсентны ал да лагерга кайт. Лок әфәнде. Әйдә, егет. Син улыма пычак бирдеңме? Моны күрсәң иде. Нәрсә күрергә икән өйрәтмә. Өйдә мин полиция чакыртыр идем. Баланы качарга этәрү өчен. Аңа пычак биргән өчен.